Тапшыруны башлап җибәреп, бар тамашачыларыбызга да имин көннәр телибез. Һәм экраннар алдына Радищева бистәсендә гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Зәйнетдинова Хава Киям кызын чакырып алам. Бүген 25 ноябрь көнне ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны күрамшыннар гаиләсе. Кызы Рәйсә, кияве Илгиз, оныклары Салават, Алсу, Рамазан, Зәйнетдиновлар гаиләсе, улы Рафаэль, килене Лилия, оныгы Амир котлап, йөрәк төрләреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен юллыйлар. Мамык булып, ап-пак җиргә карлар ява. Әнкәебез бүген юбилеен каршы ала. Артта инде бик күп узган юллар кала. Тик туктамый гомер, барыбер алыга бара. Кадерле әниебез, яраткан әбекәебез. Бүген синең юбилееңа дип төрле татлы һәм җылы сүзләр эзләргә тырыштык. Бит артыннан бит кәгазьләр язып сыздык, боздык. Аларның берсендә дә кирәкле һәм сиңа әйтергә тиешле сүзләр бик аз шикелле тоелды. Әнкәебез, үзебез дә инде олыгаеп җиттек. Үз гаиләләребез, үз балаларыбыз бар. Тик без һаман синең җылы канатың астыннан чыкмыйча сабый булып яшәргә телибез. Йөрәгебез түрендә иң зур урынны алган әниебез. Рәхмәт әйтәбез, юбилеең көнендә барысы өчен дә. Синнән читтә яшәсәк тә, без гел яннарыңа кайтырга ашкынып торабыз. Бүген дә бар эшләребезне калдырып синең бәйрәмеңә җитештек. Бу бәйрәмне үзеңнеке генә дип торма кадерлебез. Бу бәйрәм безнеке дә. Син бар чакта туган өебезнең уты сүнмәс, туган йортка кайтырга мөмкинлегебез булыр. Бу озак шулай булсын иде. Тәгәри күзебездән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әниебезнең юбилее, яшебез сәбәбе шул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәр чак. Искә төшә әнкәй назы, бәхет тулы балачак. Әниебезнең кадерләрен яшибез без нык белеп. Язсын иде бәгыркәем озак яшәргә көлеп. Мамык шәлен әнкәй иңнәренә салып чыккан юлга карарга. Киләме дип балаларын көтә, бир сабырлык Ходай анарга. Без киләбез әнкәй бәйрәмеңә, шатланышып, бергә җыелып, искә алыйк бергә үткәннәрне, шәйләр табынына утырып. Барысы бар, тормышың да тулы, исәнлегең генә өстәлсен. Озак еллар әнкәебез безне киләләр дип әле көтәлсен. Әбекәем, бәхетләрең артсын, безгә карап шатлан сөенеп. Яшә бала-оныкларың әйткән олы рәхмәтләргә күмелеп. Хөрмәтле Хава Киямовна, юбилейлы туган көнегез хөрмәтенә бала-оныкларыгыз матур җырда сайлаганнар. Аны бергәләп тыңларга чакырам. Кояштай көләм, син елмайганда, күңелем елмая.